Сәлем достар, сіздің білен Алина Саф, и біз қарайбыз бүгін Айғаны Шабдиева Юпитер жаны 2020. Ан 2020 ел. Тігі реакция менен что-то келіп шақты, но бұлай видео видео-влог, нәрсәмен пішірем, нәрсәмен ашын, ішлемен бір күн, то есть один день из моей жизни, бір күн менің тұрмыштан. Қазір реакция болады, так что онда менің реакция тігі влогта была, тігі влог будущее. Моя реакция будет в влоге. Один день из моей жизни. Пошли вас! Başım eğip ümit üzülmey Sağınıp жүріп берем сүйіп жашыруым жүрегімдің қағышы жай убақтылы тура жылбай көңілімді мұңдың нота қайталана до ре ми фа қиялымда дүйнө кезем өңім емес түшім емес бирок аны түшүндүрөт сага жазган смс менче сүйүп бетер аралык жакын Бұл клипі вообще шундай күчлі, мында прям цифровой, прям фильм кебек карыйсың. 3D эффект сиңа нәрсәдер килеп чыга. Мында шундай всякие цифровой моменты клип матур ясаган и продуман, потому что мен то күлдім, то удивляться иттім, то ләкин шундай
вау итеп карадым, ничек шулай булып икән. Бу клипта нәрсә мин аңладым? Юпитер җаны, типа бездә телекләрдә бар шундый бик матур егетебез, ничек без аны күрәбез, и бу кыз апа, белмим ничек әйтергә, бу җырчы күрде Юпитерда шундый теләктә булган егетне, и ул шунда барасы килгән, и күрде анда егетне. Аның белән буласы килде, ләкин булып чыкмады, и ул үзенең ничек бу әйткәч, во сне төштә күрде, или төш булмады, ләкин бу на самом деле булган. Шундый прям философский как-то. Мин яратам клипта күрсәтәләр смысл клипны, һәм менә